Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Татарстан Милли китапханәсендә Туган Батыр халыкара бренды кысаларында Туган Батыр һәм Хакыйкать кылычы дип исемләнгән яңа китапны тәкъдим итү чарасы узды. Зөлфәт Хаким авторлыгында Туган Батыр турында бу инде икенче китап. Тулырак Ләлә Зайнуллина язмасында. Хәерле көн, хөрмәтле кунаклар, исәнмесез, кадерле дуслар. Шынанда именно дуслар. Әлеге проектның максаты үсеп килүче буын өчен үз героен булдыру. Алар мисалында балаларга туган телне, тарихны, мәдәниятне, сериаллар, әдәби басмалар, спорт турнирлары аша өйрәтү. Проект уже 2 года. Проектка инде 2 ел. Героебыз туды, үсә. Проект үз тирәсенә талантлы кешеләрне җыйды. 1 ел элек без яраткан язучыбыз Зөлфәт Хаким иҗат иткән беренче китапны тәкъдим иттек. Язарга тиеш. Ул минем бурычым. Менә тел мәсьәләсенә тагын кайтасы килә. Ул безгә ниндидер ул хәтта гүнах булып иде. Менә Ирак гасырлардан килгән шул байлыгыбызны, шул телебезне югалту, шул телдә укып, шундый билим алган, шундый зур шәхесләребез була торып, без бу вазгыятьтә битараф калырга тиеш түгел. Без нәрсәдер эшләргә тиеш. Бу проектның идеясын бирүчеләргә, бу проектны алып баручыларга зур рәхмәт. Бу бик кирәкле эш дип саныйм. Проектның символы булган 8 пишмаклы йолдызга күп мәгънә салынган. 8 санын сыйфатлау өчен оҗмахның 8 капкасы ир кешедә булырга тиешле. Иң мөһиме ул иратның көчле һәм ышанычлы булуы. Ә менә бу сыйфатны балага кичкенәдән салу үтемле. Һәр ир кешедә 8 сыйфат булырга тиеш. Ул сүз сакларга, батыр булырга, гаделле, нык сүздә тора торган кеше булырга тиеш. Без теге кылычларыбыз турында кызыксына башлагач, татар батырның юклыгын турында да аңладык. Чөнки татар батыр образы югалды кебек. Мисал өчен Добрын Никитич дип әйтсәк, теге Илья Муромец, әкиятләрдә, рәсемнәрдә без аларны күрәбез. Кылычлар турында да татар кылычы ниндирәк булган, татар батыр нинди кием кигән, шул турында бернинди хәбәр калмады. Һәм шул нисбәттән без Радик әфәнде белән сөйләшеп, фикерләшеп утырдык. Бу фикер Туган Батыр дөньяга килде дип әйтеп була. Һәм минемчә шундый батырлар күбрәк булырга тиеш. Туган батырга салынган сыйфатлар легендалар аша балаларыбызга күчми калмас. Китап гарәп, инглиз, төрек, казах, кытай телләренә тәрҗемә ителгән инде. Яңа басманың дәвамы да буласы. Икенче китапның сюжеты ул гаделлек кылышын эзләп китә. Көньяк иленә. Ул төрле маҗараларга очрый, анда төрле киртәләрне узып, ул гаделлек кылышын таба. Әмма кайда таба, ничек таба, кайда булган, нинди кылыч ул? Мин анысын әйтмим, китапны укыгач беләчәкләр. Алайса кызык түгел, анда бөтелмә азагында аның көтелмәгәнчә хәл ителә ул. Дәвам бар, 3нче китапны язам. 3нче китап ул инде бөтенләй ерак илләргә, Төркия якларына китә. Исемен әйтмим, исеме бик матур. Туган Батыр турында анимацион сериал эшләнә. Балалар өчен фестивальләр уздырыла. Проект кысаларында спектакль әзерләнә. Ул балалар бакчаларында күрсәтеләчәк. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.